Тадмеди бинасында урнашкан әдәби кафеда Казан утлары журналы китапханәсе сериясында чираттагы басма Рәдиф Сәгъдинең бер гаилә сүрәте дип исемләнгән китабы тәкъдим ителде. 1990 елларда детектив жанрында язып танылу алган каләм иясе Рәдиф Сәгъди әлеге китабында геройларның эш хәрәкәтләрен, җинаятьчеләрнең вахшилеген, явызлыгын тирән психологик кичерешләр аша мавыктыргыч сюжетка кырып тасвирлый. Сюжетны кино итеп чыгарырга да була. Бу сериядә маршы чыккан китапларда яшь чикләре 16+ булса, монысы 18+ томгасы белән тәкъдим ителә. Казан утлары китапханәсе сериясында чыккан 18нче китап 3000 тираж белән басылган. 2 ел эчендә инде шушы серияда 18 китап булдырдык. Баштарак алар 2000 тираж белән чыгалар иде, ләкин инде 9нчы китаптан 3000 тираж белән чыга башладылар. Һәм бүгенге көндә аның инде бик күбесе сатылып бетте. Чыккан нары да инде халыкка ирешә тора. Ни өчен без Рәдиф Сәгъдине сайладык? Чөнки үзегез беләсез, укучыларга төрле тематика кирәк. Кайдадыр гаилә тарихы, кайдадыр сәяси, кайдадыр инде мәхәббәт маҗарасы. Бу нәкъ менә безнең татарда кайран гына кытлык булган жанр детектив.